Утырыгыз. Сезне ашатырлар. Кулларын чиш. Эшләүчеләр. Һичшиксез аларга сайлау мөмкинлеге бирелгән. Пештерү яисә стена. Күбесе беренче елны сайлый. Яңа кардәшләреңгә шат түгелме? Төн сакчысы булуның әйбәт ягы. Элекке гаиләңнән баш тартып, өр-яңасын булдырасың. Син нигә шулай күп укыйсың? Ә син миңа карап ал да нәрсә күргәнеңне әйт. Әллә көләсеңме? Әгәр дә мин крестьян гаиләсендә туган булсам, урманда үләргә ташлап калдырган булырлар иде. Әмма дә ләкин мин Кастерлы кыясыннан Ланнистер булып тудым. Миннән күп нәрсә көтелә. Минем атам 20 ел булып патшаның уң кулы булып торды. Шул патшаны абыегыз үтергән чага кадәр. Дөрес. Абыем патшаны үтергәнчегә кадәр. Тормыш кызык борылышларга бай. Минем сеңлем яңа патшага кияүгә чыкты, һәм аның әшәке малае киләчәктә патша булачак. Мин дә йортыңның дәрәҗәсен күтәрүгә өлеш кертергә тиеш. Шулаймы? Минем абыемда кылыч, миндә исә акыл бар. Кылыч кайрактан үткенләнсә, акыл китаплардан бай. Менә шуңа күрә мин күп укыйм, Джон Сноу. Ә син? Син дә үзең турында сөйлә, бастард. Матур итеп сорасаң, бәлки сөйләрмен дә, карлик. Анасын белмәгән, мирассыз егет, борынгы төн сакчылар рәтенә керергә дип, бөек стенага таба юл тота. Төн сакчылары гасырлар буе илне. Грамкиннардан, снарклардан һәм башка биләр сөйли торган хәшәрәтләрдән саклый. Син бит башлы егет. Андый әкиятләргә ышанмыйсың.